Мин мәсәлән сезгә нинди җир кирәк сертификатын эшли башлаганда, архивларда калдым һәм ул вакытта мине шунсы шаккатырды, хәтта 90-нчы еллар башында ук татар җир сәнгате кайсы елдан бара, нинди булырга тиеш, һәм аның сыйфаты турында борчулы мәкаләләр дөнья күргән булган. Безнең милләт бүген иң тарас кешегә. Безнең милли, нәрсә ул милли дигән әйберне белә торган кешеләр бик әз калды. Шуның өчен аларны бер җиргә туплап, бу проектларны бергә эшләргә кирәк. Татар фольклоры татар кешесе генә укытырга тиеш. Рус фольклоры рус кешесе, чөнки дөрес әйттегез, канга сеңгән. Балакны кузгатты, халык үзенең җыры турында, аның үткәне турында, бүгенге турында, киләчәге турында уйлый башлады. Һәм моны президент кузгатып җибәрү бик әйбәт. Бәлки ул бүтән кеше әйткән булса да кузгалмаган бер ел. Ул әйтеп бирә алмады бит. Бу концертны тыңлаганнан соң мин Йохан Шакиров белән тагында да ихтирам итә башладым. Ай, үзебезнең итабын җырларыбызга дигә ихтирам тора дисәм, ләкин бу диш кенә дә үзгәреш җиренә каршы дигән сүз түгел. Бунлар үзгәреш җиренә исемлә ихтирам итәләр. Ул бит үзгәреш түгел, җилегенә дә бу. Җилеге җил исенә китә ул, исенә китә. Бер концерт белән, ике концерт белән генә татар җырын ярадә үзгәртер, тырышам дисә, ул бөтенләй хыялы кеше булыр иде ул. Балалар башасында музыка алу укыту, музыка дәресләре бирү. Бүгенге көндә безнең балалар башларында музыка укытыр өчен штатларга бирелмәгән җөмдә. 6 группага бер укытучы бер дәрес. Ул 10 минут тур килә. 10 минутта нинди музыка өйрәтеп булсын балалар башасында. Шуннан башлана кирәк. Мәктәпләрдә җыр дәресләре дә бетте. Мәктәпләрдә җыр дәресләре булырга тиеш. Хөнәри уку йортларында җыр дәресләре булырга тиеш. Музыка дәресләре булырга тиеш. Ни өчен без татар сыйфатын көнбатышка күчертегеш без башта? Аны үз татар халкына күрсәтергә тиеш. Татар халкы үзе ярат саның башы. Татар халкы нәрсә эшли? Хәзер татар халкы Фирдүс Тәмәев фикерендә. Без әгәр дә әгәр алыгыз, Европа күрсәтик бөтен татар шәһәрен, татар Европада үз җырлары бар, ул үзләрен чыгарып торасына. Безгә без үз бу җырларны кеше тагын табып тапкыр итәргә тиеш. Без аны ни аңламадым, нигә татар халык җырлары? Татар халык җырын алсак, бу әлбәттә бик җиңел кебек инде, әйе, бөтен кеше яратаны. Мин үзем бер дигән нәрсәне чыгарсам, мин тавышым юк дисәң икән дә, әйтәм, бик матур җырлар, чөнки бер дигән ул эшли. Ничек дә булса да эшли. Вот ишкән тиге тракторист эшләсә дә, аны кеше моңланып җырлый, чөнки аның кешен күңелендә, кулында бар җырлар. Без бит менә опера җырчылары әзерлибез, академик тавышлар. Мәләкен 8 кеше алабыз елына. Шуша арасыннан 2-ме, 3-ме шын опера җырчысы чыкса, ул безнең өчен бик зур процент. Калганнар аның укытучымы, яки эстрадага китеп, кемдер халык җырларын җырлый, кемдер эстраданы җырлый. Әмәләкен вокал куелган, тембрлары матур, менә шушы сөендерә, укыган белән укымаган арасы бик зур. 25 чыгара алмыйм, чыгара алар 1-2-3 булырга мөмкин. Менә шуларга басым ясап, шуларны үстерергә кирәк. 25-тән концерт кую бер нәрсә түгел. Мин дигәнә миллиардлар, миллионлар түгел, хәтта безнең кадрлар. Әзер кадрлар. Ул кадрлар менә аларны бер көнне әзерләп булмый. Аның өчен без башта бик узак әзерләнергә тиеш идек. Милли кадрларга, аларны финансирование итеп, аларны башта дөнья буйлап алып чыгарга кирәк иде. Күрсәтергә кирәк иде. Алар күрсәтергә карарга чагыштырылырга тиеш иде. Без бу кадр җыйдык та, кемнең студенты, кемнең нәрсәсе бар анда. Шуларны оештырдык та, алып чыктык та. Әйдә, үзе минем студент, кирсен әле бу, һәм дөньяга чыгарга тырышабыз. Менә инструменталь музыкага килгәндә, бер уйлаганда, безнең татарның инструменталь музыкасы халык җырларына нигезендә һәм безнең теге зур композиторларыбызның нигезендә яхшыланган безнең инструменталь музыкабыз юк дәрәҗәсендә. Менә бу җырларны кеше аера алмый уже. Беренче җыры түбәндәрәдер. Идән дәрәҗәсе. Анарсы шыршылары да шул тирәдән мин белмәгәндә. Һәм халык ой алмый тора. Ә нәрсә сәйбәт шуны, нәрсә сәйбәт. Ип көндә зомбирование, зомбирование, зомбирование. Бу бит урамнарда үскән. Заманча музыка рок барсында урамда үскән. Яни академикада үсмәгән. Дәбез кергән аңларга да бездә кергән барсында да мәңгелек. Мин теләмим татар музыкасы ки моңа югалсын. Ул юмар югар бит. Ләкин дә анда бу икенче башта бар шундый төрле стильләр аларга урын бирегез. Алар үзләре сәйләсен. Сез аларга әйтәлмисез, ничек кирәк эшләр. Чөнки ул оң бит.